Барлык галимләрне юктан бар кылып, тәрбияләп торучы, иксез чексез ризыклар биреп торучы, безгә иң зур нигъмәте итеп ислам динен бирүче, безне мөселманнардан кылучы, безне бәхетле итүче Раббыбыз Аллах Субханаху ва Таалагә чын күңелләребездән әйткән хамд сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез токтаусыз һәр вакытта ирешеп торса иде. Менә җәмәгать Аллах Субханаху ва Таала безне мөэмин мөселманнардан кылды. Безне бәхетле итте дип әйтәбез. Шуңа без чын күңелдән сөенергә тиешлебез. Һәм әле шуның белән җәмәгать эш бетте түгел. Сорарга тиешлебез бер дуга белән Аллаһ Тәгаләгә мөрәҗәгать итеп: "Я муқаллибал кулуб, сәббит қалби аля диник." Дуга озын түгел. Эй Раббым, калепләрне үзең теләгән якка әйләндерүчесең Раббым. Минем калбымны динеңә ныграк беркет дип сорарга кирәк. Һәм шушы нигъмәтнең нинди зур нигъмәт икәнлеген аңлаган кеше чөнки аны югалтудан курка җәмәгать. Югалтудан курка. Менә без нәрсәне югалтудан куркабыз? Кыйммәтле әйберләребезнең югалтудан куркабыз. Кыйммәтле әйберләребез, гаиләләребез, балаларыбыз, байлыкларыбыз, акчаларыбыз, малыбыз югалтудан куркабыз. Җәмәгать, шушы байлыкларның иң зурысы без аны аңлап кына битермибез җәмәгать. Ул дин, ислам. Чөнки безнең бабаларыбыз 1100 еллык ислам динен кабул иткәннәр, буыннан буынга шушылай килгәндә, һәм без шушылай тиеш дип уйлыйбыз җәмәгать. Юк, безне Аллаһ Тәгалә мөселманнардан кылган. Безне адашудан кыткарып, җәһәннәмнән кыткарып, җәннәтле итәргә Аллаһ Тәгалә безне туры юлга салган. Менә җәмәгать, чит илдән кунаклар килгән вакытта, Эмираттан булсын, хәтта Сауд Арабстаныннан булсын, алар монда килгәннән соң безнең мәчетләр салып, мөселман булмаган дәүләттә мәдрәсәләр салып, укып һәм укытып ятканнарыбызны күреп, алар җәмәгать гаҗәпләнеп, күзләре яшьләнә һәм рәхмәт әйтәләр шушы кешеләр. Сез шушындый илдә яшәп, динне күтәрәсез. Без җәмәгать, без дип әйтәләр, шушы гарәпләр, без аның кадерен белмибез инде хәзер дип. Без кадерен онытканбыз. Сез шушында динне сакларга тырышып, иҗтихад кылып, шушы халык арасында динне күтәрәсез дип әйтеп, шөкер итегез. Без сезнең кадәр булдыра алмыйбыз. Без инде шушынарга гадәтләнгән дип әйтәләр җәмәгать. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Коръәндә нәрсә дип әйтә? Һәр вакытта вазкуру ниъмәталлаһи алейкум ди. Аллаһның нигъмәтен исегезгә төшерегез ди, оныта күрмәгез ди. Чөнки сезне Аллаһ Тәгалә берләштерде ди. Менә без җәмәгать шулай килә алыр идекме әгәр мөселман булмасак? Очрашалар, әнә стадионнар тутыралар, футбол карыйлар, хоккей карыйлар, аннары бер-берләре белән сугышалар, аннары пиво аракы эчәләр, аннарысын җиңелсәләр әйләндереп каплыйлар бөтен әйберләрне, витриналарны җимерәләр, машиналарны яндыралар. Кайда мөселманнар арасында андый әйбер?
ничек матур иттереп җомгаларга, җәмәгать намазларына җыелышабыз. Бернинди тәртипсезлек юк. Җәмәгать Мәскәү урамнары шыгрым тула гаетләрдә, кайда берәр кая тәртипсезлек. Бу гыйбрәт җәмәгать. Гыйбрәт бу искиткеч зур. Аллаһ Тәгалә безнең безне бәйләде шушы дин белән, ислам белән. Берәр хаҗга барасыңмы, башка җирдә мөселманнар белән очрашасыңмы? Кап-кара күмер кебек, чим-кара тәнле мөселман, кара тәнле. Ул җәмәгать синең кардәш. Әссәламу алейкум дип әйтсәң син анырга, ул сине кочаклап ала. Әгәр дә сөйләшә торган булса җәмәгать, сөйләшә торган булса, аңлый торган булса телеңне, ул җәмәгать сине каян дип сораячак. Каян килдең? Мин шуннан дип, ягъни безне нәрсә берләштерә? Без җәмәгать мөселманнар. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә Пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи ва саллям: "Лау анфaqta ma fil ardi jami'an" ди. Ихтибар итәргә кирәк җәмәгать. Әгәр дә син ди, җир йөзендәге ди, бөтен байлыкны биреп бетереп, шушыларны берләштерергә теләсәң ди, шушы халыкларны ди. Төрле телдә сөйләшә торган, төрле илләрдә яши торган, төрле сары, кызыл, кара, әллә нинди төсләрдә шушыларны берләштерә алмас идең ди, Пәйгамбәребезгә әйтә. Әгәр дә ди, Аллаһ Тәгалә ди берләштермәсә ди. Менә без җәмәгать, менә утырабыз, әлхәмдүлилләh, бу монардан да зур шатлык юк. Безнең җыелышуыбыз, безнең бергә булуыбыз, калепләребезнең бер булуы җәмәгать. Менә бу сәбәп ислам диненең сәбәбе. Biz моны һәр вакытта искә алырга тиешлебез. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне коткару өчен һәр вакытта нәрсә эшләргә куша? Тәүбә кылып яшәргә куша, гөнаһларыбыз өчен. Менә ничек дип Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә: "Ва тубу илаллаһи җамиан әйюһәл муъминуна лагаллакум туфлихун." Эй муъмин мөселманнар ди, барыгыз да Аллаһ Тәгаләгә карата тәүбә кылыгыз, гөнаһларыгызны искә алып, тәүбә кылыгыз, барыгыз да ди. Бөтенебез тәүбә кылырга тиеш. Кем исерткеч эчкән? Кем зина кылган? Кем урлаган? Ниндидер хатын инчә еллар буе хиҗабсыз йөргән, хиҗабсыз гына түгел, ярым ялангач йөргән. Кемдер сүгенгән, кемдер ялганлаган, кемдер вәгъдәсен бозган, кемдер еллар буенча ураза тотмаган, еллар буенча намаз укымаган, еллар буенча җомгага килмәгән. Ниндидер бер хатын балаларын аборт ясаткан, җәмәгать, зур гөнаһлардан. Һәм бу җәмәгать санап бетереп булмый. Бу гөнаһларны Аллаһ Тәгалә әйтә, тәүбә кылыгыз ди. Ләкин җәмәгать, әйтәсем килә, тәүбә кылу ул шушы эшләрдән туктау гына түгел җәмәгать. Менә шушыны белергә кирәк иде безгә җәмәгать. Безнең халкыбызга шуны белергә кирәк. Тәүбә ул шушы кинәт кенә эшли торган гөнаһларыңнан туктау түгел, бәлки ул җәмәгать үкенү. Әйе, кайбер кеше эшли дә шушы гөнаһларны, һәм бер вакытны я исәнлеге бетүдән куркып, я нинди дә булса бер шир электрүдән куркып, яки әгәр туктамасам мине төрмәгә утыртырлар дип куркып, яки туеп кына туктарга мөмкин. Туя да, хәтта намазда укый башлый, мәчеттә күрәсең син аны, Коръән укый, һәм башка гыйбадәтләрне кыла. Ләкин җәмәгать, иң мөһим әйбер бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ан-надаму тәүбәди." Үкенү ул тәүбәди. Менә
Her bir kişi özü nindi günahlar işlegenen bile, nindi zor günahlar işlegenen bile. Ol cemaat oturup, yüreği ernip, karayla nindi günah işledim bit nice yıllar boyunca, isirtkiçler içtim bit. Dip eytip, meselen, ükenip otursa, bu cemaat bu tövbe bula. Eğer ol kişi elek nerse işlegenin kardeşleri bilen işraşkan vakitta kelişe silep oturatırgan bolsa, mine barıydı şoşundu bizning yaşacaklar deyip. Ükenü bulmasa, bu kişi tövbege kilmegen cemaat. Tövbe ol Allah rizalığı için kılınırga tiyişli. Allah Teala ayta: "Ya eyyuhellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha." Ey mümin Müslümanlar dey. O kafirlerge aytmay, Müslümanlar demek günahlı. Günahsız tugil. Allah Teala ayta: "Şın mağnasında tövbe kılığız dey." Koy bir kişi cemaat türlüçe tövbege kilirge mümkün. Birer kitap okurga mümkün. Vaaz işitirge mümkün. Mesela ölüm turunda, ahiret turunda. Yaki birer gıybret körüge mümkün. Bana samolyot düşe mesela yanıp. Yaki avariga girge mümkün. Avaridan hun tövbege kile. Qaysı birisi cemaat tövbege kile şir arkasında. Allah Teala nerse ve la nuziqannahum min al-azabil adna dun al-azabil akbar. Zor gazap kilgençiga hatta min alarga kichkina gazapni jiberem dey. Bizleri işlegen günahlarını iske çırıp tövbege kilsenler için dey. Allah Teala gadigine ittirip etken vakitta ezrek şimete bala. Şimete de toktali dey, min mında bitti. Anıttın mı Allah özünün kim ekenini dey. Ezgine şimete cemaat. Kişi uyanıp gitsin için. Lakin eğer de kişinin nerv jipleri bitken bulsa, şimetinin faydası yok bitinde cemaat. O tuymay. Kişinin kalbi ülgen bulsa, Allah Teala körsetken gıybretlerinin faydası bulmay. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin cemaat cennet bilen şatlandırılgan bir sahabesi Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu bir kişiye xat yaza. Onun yanına kilip iritirgan bolgan bir kişi. Bu kişi ne olta hazır. Bu kişi koya iken, koya yoldu iken bilmiysizmi onun turunda dip etkeş, eyteler, eşüge sabıştı dip eyteler. Eşüge sabıştı. Ömer ibn Hattab, halif, bu pravitel, çakra yazıcısın, sekreterini yazdı. Min Ömer ibn Hattab, Ömer ibn Hattab'tan min Allah Teala'nı maktim, onlardan başka ilah yoktu. Hemeyte, cemaat, bütün bir söz etmi, okup korağız cemaat, Gafir suresinin 3. ayeti. Gafir diye atala. İkinci türlü Mü'min suresi. Gafir suresinin 3. ayetin yaza, şuşa hatka bütün nerse yazmayı cemaat. Niçik diye beyte? Gafiri zembi ve kabilit tevbi şedidil gıkabi zit tavli la ilahe illa huve ileyhil masir. Bir ayet bitti bütün bir nesede yazmayı. Mağnası cemaat. Gafiri zembi. Günahlarını gafu etüşü Allah. Ve kabilit tevbi. Tövbelerini kabul etüşü Allah. Şedidil gıkabi. Katı gazap iyesi Allah. Zid tavli. Nimetlerin şiksiz itip birüçü Allah. La ilahe illahu. Onlardan başka ilah yok.
onun yanına kiri kaytu var cevap veriu için. Xat barıp irişe şu kişiге. Xatны açıp okuy. Qatlı okuy şuşu xatны cemaat. Hem köngülü yumşara günahdan toktay. İçüden toktay. Ömer ibn Hattab xatны bir jibergen vakitinde eyte sahabelerge, ipteşlerine eyte dua kılığız kardeşigiz için diyeceğim. Dua kılıp tırığız kardeşigiz için Allah Teala onun tövbesini kabul etsin. Yani tövbe kıldırsın, kalbin açsın deyip dua kılığız dey başkalarga eyte. Dua kılıp tıralar. Şuşa xat cemaat. Kilip irişkeş, açıp okuy ayet. Şilte de yok. Kızıktırı da yok. Mıskıllav da yok. Hur itü de yok. Allah Teala seni lağnet kılsın da yok. Bir nese de yok. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hatta isirtkiş içken kişini kıynarga kuşkan vakitte da birse eyte ahzakallah seni Allah Teala hur etsin digeç şeytanga yardım etmegiz kardeşigizge karşı dey. Şeytanga yardım etmegiz kardeşigizge karşı. Yani yokka çıgarga tırışmagız dey. Yani kıtkarga tırışıgız dey. Şuşa xatны cemaat okugaç kabul etişi tövbelerini, günahlarını gafu etişi, kuatı gazab iyesi. Nerse degen söz bu cemaat? Ümit et hem koruk Allah'dan. Hem şuşa günahısın taşlay cemaat şuşa xatны okup. Şuşunu işitkenden soň Ömer şatlanıp Allah Teala'nı maqtab eyte, mene şulay işlerge tırışıgız dey. Yani köngüllerini açıcı Allah Subhanahu ve Teala. Şuna göre biz eğer de nindi de bolsa günah işlegen bolsak, biz in birinçiden ükinirge tiyişlibiz. Anlarsın ul günahını taşlarga kiçikmesden nimetlenni ul günahını taşlarga hem niyet kılırga büten ul günahka kiri koytmaska. Bu üçüncüsü. Kiri koytmaska. Mene ul tövbe. Tövbenin şartları bu cemaat. Onları dörtüncüsü, eğer kişi bilen beyli bulsa şu günahın, ol kişini behilletirge, urlagan bulsan mesela, borçun koytarmagan bulsan, iş hakkın vermegen bulsan, yani şuşunu kiri koytarırga özüne, behilletirge. Çünkü bunu Allah Teala teki kişi behilleginçige hatli Allah Teala gafu etmiyor. Bu kişi bilen beyli bulsa. Dörtüncüsü buldu. Hem beşincisi şuşa işlegen günahlarını kişiге silemev. Örnek görsetmev, kişige silep yürümev. Bu cemaat beşinci şart. Şuşalay ettirip tövbe etken vakitte bu bula tövbetun nasuh. Nasuh yani çın işkirsiz, iskrinni, işkirsiz tövbe diye atalar bu cemaat. Mene şuşalay etip Allah Teala bizge tövbe kılırga koşa. Bütünü bizde günahlı. Allah karşısında. Eğer de günahsız bulsa edem balaları, günah işlemitirgan bulsa dey, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala günah işlitirganlarını kitirir idi sizning urunga, hem siz günah işler idigiz dey, hem de o sizning de tövbe kılganıgızını tiler idi dey Allah Teala. O bizning tövbe kılganımızını tileyeceğim. Allah Rabbimiz her barçalarımızga da işlegen günahlarımız için ükinip kiri koytmaska degen niyetler kılıp Allah Teala'nın rahmetin ümit etip tövbege kilip ükinip günahlarımızı iske düşürüp izgiliklerimizni unutup işlegen izgiliklerimizni unutup ansın Allah Teala'ga kaldırabız. Hem günahlarımız için her vakitte tövbe kılıp gafu, istiğfar, tövbe, istiğfar kılıp yaşavlarını nasip kılsaydı. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Aqulu qawli hâzâ ve estağfirullah ve lekum ve lisâiril mu'minin.
واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.